Ой, Володя, от сакларга киттек тагын. Алып килдек Макар бабай аргамагын. Атланда шабыл яктырып тизгеннәрен. Барыймчы, ди бүтән әванисеннән. Мария апа карышамысың анды шакта. Бар теләсәң, тик брук салкын җиргә генә ятма. Алып бар син үзең белән берәр иске киемеңне. Володябыз аргамакка сикереп менде. Атылып китә яшь җайдаклар урман ягына. Артларыннан күренеп кала тузан гына. Бар тирә тын. Саклый гуятын серләрен. Тик бер учак ялтырата ала телләрен. Күпме күзләр текәлмәгән шул учакка. Нинди сихри хисләр тумый шундый чакта. Әкиятләргә ачыла монда юллар. Юллар. Володябыз кызыксынып аны тыңлар. Бар әкиятнең шул авылдык туганнары кем нәрсең шундый оста сайлый аны. Әкият дисәң, Фединде сикереп тора. Ул сөйләве белән сине шаккаттыра. Әйтерсеңле, үзе кичергән шул хәлләрне һәм ияртеп бара бүтәннәрне. Егетләр, сез беләсезме? Менә нәрсә? Авылыбызга бер җен килеп яләшә. Шүрәлеме шунда үзе, башкамы я тик шунысы. Ул кешегә атка тия, атлана аткайга өлдертә, 1 сагать эчендә җир читенә барып җитә. Нишләр икән шуларакны барып күрсәк, таш чишмәдән үзебезгә су китерсәк, ди Володя көлемсерәп, хәйлә белән. Юк, Володя, ансы инде булмас миннән. Алай булгач шамыйбыз хис үзеңә. Әйдә хәзер, безнең белән бар үзеңдә. Син барамсың? Дәшә шунда Хәйдәренә. Мондый чакта ул дус малай әйдә генә каламысың Володя сыбырган төштән. Феденька хәзер шүрләп уйга төшкән. Нәрсә булыр икән барсам? Нишләргә? Әйдә, киттек. Алар китә таш чишмәгә. Караңгы төн, шымнар тулы кара урман. Өч җилкенчек тотынышып бара юлдан түгел. Бурма сукма агауларында, үзләре чыгармыйлар тыннарында. Ара-тирә бакчыбыклар сугыла биткә, я пырхылдап төн кышлары очып үтә. Я ябалак көлеп куяшымнар салып. Бу 3 малай бара шулай дулкынланып. Володя да төшкән хәзер бара шиккә. Тик сиздерми аны бүтәннәргә һич тә. Җиңеп чыга күңелендәге курку хисен. Зур бер сынау була бүген аның өчен. Якынлашып киләләр инкүлеккә. Шул чагында ай елмаеп куя күктә. Шылтыратып тау битендә чишмә ага. Бу 3 малай бик сак басып бара шунда таба. Ах, ул өрәк дигәннәре булган димәк. Таш чишмәдән әллә нәрсә сикерә кинәт. Атылып китә бу 3 малай артка таба. Тик Володябыз аңга килә, бик тиз ара, ул шаркылдап көлә башлый. Федя, уян, безне күргәч качты, әнә куркак куян. Колаклары озын икән, кара сине. Шулдыр инде, шулдыр, өрәк дигәннәре. Яңгырап китә малайларның көлгәннәре. Хәзер алар шикләнмичә һич нәрсәдән, көлешә-көлешә су алдылар таш чишмәдән. Әкияттәге җен пәринең һич юклыгы, Володяның бу күрсәткән кыюлыгы дәрт кабызды малайларның йөрәгенә. Зур бер сынау булды үзләренә. Хәзер алар шикләнмичә һич нәрсәдән, бара иделәр теләсә нинди ерак төшкә, алай иделәр Володяны сагынып искә. Яктылыкка үрелеп һаман менгән чакта. Володяның онытылмаган һич вакытта кара урман, шомлы уйлар, төн утлары. Шул шомларны җиңеп чыккан минутлары.